Хөрмәтле язылучыларым, мин Түбән Новгородка килдем. Монда беренче Идел буе сабан той узачак. Хәзер без үзәктән узабыз. Гадәттәгечә мин сезне үзем булган шәһәрләрнең биналары, урамнары белән таныштырам, күрсәтәм. Менә безнең автобус. Монда артистлар, журналистлар барысы да җыелган. Юкка гына бу Түбән Новгород дип аталмаган икән. Торыгыз әле Түбәнлектә. Нинди матур манзара ачыла. Шәһәр җәйрәп ята. Шуңа игътибар иттек. Бу шәһәр yeşillikкә чумган. Уң яктан күрсәтим әле, менә уң якта күрәсез чиркәүләрен. Әгәр дә инде вакытыгыз булса, Түбән Новгород шәһәренә килегез. Анда карарга, күрергә кызыклы җирләр бар дип әйтик. Кая барсаң да Ленин һәйкәле менә. Хәзер без Казан делегациясе кунакханәләргә урнашачакбыз. Күрмәгән булсагыз күрегез, Түбән Новгородның нәкъ үзәгендә Ленин бабай һәйкәле. Безне сәламләп кулларын якты киләчәккә, коммунизмга чакырып тора. Ленин бабай. Түбән Новгородның урамнарын күрәсез. Яулыклы ханымнар да йөри. Төзелеш бара, юллар ясыйлар. Без инде журналистлар менә Бална дип аталган кунакханә янына килеп туктадык. Менә монда без төн куначакбыз, әйтәгә инде Сабантуй. Безнең кунакханә шәһәрнең читендәрәк урнашкан. Шуңа күрә безгә 1 чакрым ара узарга туры килде. Кафе эзләп һәммәне килеп чыктык без. Менә мондый сәүдә үзәгенә. Шунда мөмкин икән кафеда ашарга. Кешене ашаган ризыгы тартып китерә диләр. Менә күрәм Сабантуйда катнашучы журналистларны. Менә хөрмәтле кунаклар, нишләп сез бу кибеттә ашап берисез? Чөнки без 7 сәгать килеп, төшке ашка килеп җиттек, әйбәт. Безне ашатмадылар. Кичке ашка гына килергә иттеләр. Кичке аш безнең сәгать 8дә. Шуңа күрә без окей дигән супермаркетка килеп ашарга булдык. Менә шушындый хәлләр дә була. Кайым ашсын килдеме? Ничә сум инде бу салатка түләдең? Түләмәдем әле. Бу түләмичә кибет эчендә ашый. 95 сум. Ашыгыз, интернет татар информ журналистлары белән. Менә сэндвич алдык. Шигәннәр киттем, шигән шикелле Түбән Новгородка сәяхәтем. Барырга җирем юк. Кайтырга җирем юк. Казан еракта. Тәмләйме Түбән Новгородның салатлары? Аша. Ашаган молда өмет бар. Дәсенә кала. Хәзер ашап чыктык, киттек кунакханәгә. Арыттыңмы? Бераз мин дә арыдым. Кахвә шәм юлдан соң. Тәмлеме соң? Ярый инде. На безрыбье и рыба кит. Дөресен әйткәндә, минем дә телем әйләнми, чөнки юлда арытты, йокламаган. Бүген бит инде иртә таңнан чыгып киттек без. Менә шулай. Менә монда автомобиль заводы.
Менә монда язган творцы история Горьковского автомобильного завода. Менә эзләп бирим әле. Татар кешеләре юк микән дип. Бөтен җирдә татар бар, татар булмаган җир юк. Әмма ләкин булар арасында мин bir татар фамилиясында күрмәдем дисәң. Таптыңмы берәрсен? Алина, таптыңмы берәрсен? Безнекеләргә урын булмаган монда. Бу кешеләр арасында милләттәшләребезне тапмадык. Менә бу татар дисәм, татар түгел икән. Киттек, кайтабыз. Хәзер безгә инде ачкычларны бирделәр дип уйлыйм. 2 тулыбызды сәгать инде. 4-нче киттек кичкә. Минем номер. Гостиницаларда конып йөрмәгәч ача да алмыйбыз. Эшләми бит бу. Инде икенчесен. Әйдә, икенчесен. Просто не активили bunu. Nə? Ya bu açılmayındır vakıtta. Ничего açılmıyorsun bu. Менә açıldı. Берсе активированный. Менә инде шикарный бүлмәләр. О! Менә сиңа Фәгыйләне көткәннәр монда. Ралина туташ. Әсе. Не башка төрле. Ну, беләсеңме? Мин бит бил. Менә җыклый миндә нишәтәсең? Менә шулай. Тегәри йоклый аласың әле син монда. Менә. Әйдәгез әле, мин бит узган елны Саранск шәһәрендә дә күрсәткән идем. Тәрәздән күренешне. Менә бу кунакханә тәрәзәсеннән Түбән Новгородка шундый күренеш ачыла. Телевизор бар. Синең юкмы әллә? Сезнең, минем дин. Хөрмәтле кунакларга, Сабантуйда катнашучы һәрбер делегатка менә шушындый пакет бирделәр. Карыйк әле нәрсәләр салганнар пакетка. Елдагыча. Менә башка киргә. Футболка. Узган ел мин сезгә тапшырып күрсәткән идем Саранскидан. Менә быел мондайрак футболка. Бу футболканы үтүклисе булыр инде. Һәм китаплар. Китаплар дисәм юк, менә шараның программасы. Менә шушындай значоклар. Менә брелок. Матрешкама бу нәрсә бу? Брелок бүләк иткәннәр. Нижний дип язылган. Менә. Гәҗит. Түбән Новгород өлкәсендә чыга торган татар газеталарын салганнар, рәхәтләнеп бүген укырбыз инде. Туган як. Җигүле ат бәйрәмгә чакырды. Шушындай гәҗит чыгаралар. Молодцы, эшли беләләр. Тагын нәрсә бар дисәк, бергәләп карыйбыз. Абау. Монда брелок, менә дигән бүләк. Брелокларга байып кайтабыз инде. Бүләкләрне барладым. Менә Сабантуйна дип махсус футболка алып килдем. Бу футболка гади түгел. Менә монда татар кызы дип язылган. Татар кызы дип инде мин татар ханымы булсам да, мондай татар ханымы дип язылган футболкалар табып булмый сатуда. Менә шушы футболканы киеп барасым килә. Менә башыма калфак дип яулык бәйләргә торам. Менә шушылай барсам буламы Сабантуйна? Языгыз әле фикерләрегезне. Менә шулай. Кичкә инде кызлар белән урамда йөрергә уйлыйбыз. Әйтәгә инде Сабантуя, Алла бирсә, Сабантуйнан
репортаж сезгә әзерләп күрсәтермен. Минем канал белән бергә калыгыз. Сезгә барыгызга да Түбән Новгородтан сәлам.